Бүтін Түрки дөнья көтіп алынған вақиға. Казанда Кабат Нәүрүз театр форумы старталды. Быелгы кырылтай 300-дән артык катнашучыны берләштерде. Россия һәм чит илдән театр белгечләре килделәр. Программада бик күп кызыклы остаханәләр, ачык дәресләр, семинарлар, театр сәнгатенең мөһим темаларына багышланган очрашулар. Вакыйга урыныннан хәбәрчебез Лейсән Вафина. Казан, дәртле Казан, нурлы Казан, моңлы Казан. 5-нче тапкыр узучы халыкара Нәүрүз форумы Казанны тагын да җанландырып җибәрде. Айруча театр өлкәсендә кайнаучы иҗатчыларына. Нәүрүз форумына һәр вакыт йөрергә тырышам, чөнки бында байып кайтаһың инде. Рухи яктан да, һөнәр ягыннан да. Минеңчә, Камал театры һәм Гомумән Татарстан ошо форум менән бик файдалы, бик кирәк эш эшләйләр. Чөнки төрки телле театрдар арасында ондай форумдар безнең илдә юк. Бuna bir урында шундай шәхестәр Мәскәүдән, Питердан килә бит инде, Вислов, критиктар арасыннан Карась, Маноцков, Яцко, улар мастер-класстар бирәләр, дәресләр үткәрәләр, Альшиц бит инде. Менә Россия буйлап, олар бер кашанда, бер кайдала бергә йыелмайлар. Көненә 10-12ләп төрле укыту чаралары, шулай ук фикер алышулар, тәҗрибә алмашулар, программага кызыклы спектакльләр дә кертелгән. Быелгы Нәүрүз форумының нигезе һәм каймагы Чернобыль идиоты дип исемләнгән спектакль. Аны Колумбия режиссеры Алехандро Гонсалес Пучи сәхнәләштергән. Шунысы кызык, спектакль 2 зур күләмле әсәргә нигезләнгән. Федор Достоевскийның «Идиот» һәм Светлана Алексеевичның «Чернобыль догасы» дип исемләнгән әсәрләренә. Шушы 2 төрле һәм кызыклы текстның кушылуы гаҗәеп нәтиҗә биргән ди Казан режиссерлары. Һәм шушы спектакльне тамашачылары испан телендә карый, колакчыннар аша тәрҗемәсен тыңлый ала. Чернобыль идиоты дип исемләнгән спектакльне 31 майда да күрсәтәчәкләр. Чернобыль фаҗигасы кешелек дөньясына нинди йогынты ясаган, кешеләр арасындагы мөнәсәбәтләрне ничек үзгәрткән. Спектакль бу һәм башка мәсьәләләрне күтәрә. Сүз уңаеннан Алехандро Гонсалес Пучины Камал театры белән дуслык җепләре бәйли. Ул биредә тәкъдир спектаклен куйган иде. Аларның уйнау манералары башка төрле. Әйтеп үткәнемчә, алар текстны да һәрбер сүзне шулай темперамент белән бирәләр. Шундый сәхнәдә ни тора, тавыш тора. Сине менә булай алып та китми, син нәгелмән шулай сәхнәдә нәрсә булыр икән дип карап торасың. Кемнән генә сорама, барлык катнашучылар Нәүрүз фестиваленең бик югары дәрәҗәдә узуы турында сөйли. Убеждаюсь в том, что организаторы этого форума, они ставят очень благородные цели, они очень долго продумывают программу, они ищут новые формы, они приглашают замечательных педагогов, критиков, режиссеров, они показывают, конечно, какие-то свои достижения, они расширяют театральные границы, и это такие смелые очень эксперименты в области поиска нового театрального языка. И, конечно, для меня самое главное – это общение. Форумның чаралары, семинарлары, мастер-класслары, ачык дәресләре бер юлы 5 майданчыкта бара. Камал, Кариев, Курчак театрында, актерлар йортында һәм Татарстан 2 адресы буенча урнашкан Казан федераль университетында. Россиядән һәм чит илдән иң алдынгы мөгаллимнәр чакырылган. Кырылтайның чаралары 3 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Лейсән Вафина, Татарлар, Казан.